Хатын-кыз нәзакәтле, йомшак зат. Ләкин шул ук вакытта Аллаһ Тәгалә аны гаҗәеп көчкә ия зат итеп яраткан. Язмыш китереп сукканда, тепсә тимер үзәрдәй ир-атлар сынганда, хатын-кызлар бар көчен учка туплап, аягында басып кала белә. Бүгенге тапшыруыбызның герое да әнә шундый нәзакәтле дә, йомшак та, ләкин шул ук вакытта көчле ханым. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, бүген безнең кунагыбыз Бөтен дөнья татар хатын-кызлары оешмасы җитәкчесе, региональ Ак Калфак татар хатын-кызларының иҗтимагый оешмасы рәисе Кадрия Раисовна Идрисова бүген бездә кунакта. Исәнмесез, Кадрия ханым? Исәнмесез. Әлбәттә, бүгенге әңгәмәгә мин ниндидер бер дулкынлану белән әзерләндем, дисәм дә, чөнки сез бик тә укымышлы ханым. Бик тә зәвыклы, затлы һәм сорауларымны дөрес бирсәм ярар иде. Ничектер хатын-кызлар дөньясы һәм гомумән татар милләте турында сез бик хәбәрдар ханым. Шуңа күрә дә бүген күбрәк сез сөйләрсез инде, мин инде сезне дә уздырып, матуррак итеп сөйли алмам, Кадрия ханым. Беләм, сез Актаныштан. Шулай бит? Туган ягызда Актанышмы сезнең? Туган ягым Актаныш, Актанышның кичкенә генә Шынык дигән авылы. Безнең анда 18 ихатагына бар хәзер. Йорт кына бар, ләкин әле ул яши, анда халык бар. Менә туган авылым без шуннан, инде мин 7нче класста укыган вакытта әтиемне 2нче шурынга күчү сәбәпле без Киров совхозы дигән анда Кырысөт заводы төзелде. Менә шунда ул эшкә күчте. Шул сәбәпле без Киров авылына күчтек. Мин инде 7нче классны яртысын, 8нче, 9нче, 10нче классны шул авылда бетергә туры килде. Сез менә шушы бала чакта ук лидерлык сыйфатлары бар идеме сездә? Оештыру сәләтеме? Сез ничәнче бала булып тудыгыз гаиләдә? Мин 2нче бала булып дөньяга килдем. Беренче апам Илхамия, миннән 1 яшькә генә зуррак ул. Мәктәпкә ул укырга кергәч, инде мин мәктәпкә аның белән барасым килеп, бер иске сумка күтәреп, мәктәпкә барып, Шәргыя апа, фронтовик Шәргыя апа укытты аларны инде 1нче класстан инде. Мин инде мине дә укытыгыз, мин дә укытыгыз дип, мин яңайла хәтле йөрдем мәктәпкә. Мин инде тышкы якка чыгарып, инде алар ишектән чыгарып, юк, сиңа укырга ярамый. Элек бит катгы иде. Һәм инде ярамый сиңа 2нче елга килерсең дип. Мин инде тыңлап утыра дирем. Менә кыш ныклап салкыннар башлаган син, мин ишек ярыгыннан тыңлап утыра дирем аларны. Нәрсә әйтә? Ул алып кайтканчы, апа укудан кайтканчы инде мин кайтып, әниләргә менә шулай булды. Бу фәннән шулай әйтте, бу хәлләр шулай дип әйтеп куя дирем. Апаны җлатып тирә дирем шулай әйтеп инде. 2нче балага бит ул уңайлырак. 1нче балага менә хәреф өйрәткәндә дә 2нче бала тиз электр баланы, уйнаган вакытта да электр баласын. 2нче бала ничектер ул кыюрак була. Менә мин аны хәзер дә башка кешеләрнекендә карыйм дә, туганнарныкында карыйм, чынлап та ул 1нче бала ничектер тынычрак, басынкырак була, 2нче бала инде ул кыюрак була. Чынлап та ул сыйфатлар булгандыр инде дип уйлыйм инде. Менә башлангычта вакытта мин нык истә калган, яңа ел җитә башласа, теге иң 1нче класста укганда яңа ел итеп киендерделәр инде. Аннан соң 2нче класска күчкәч инде кар кызы булып киенергә туры килде инде. Барыбер мәктәптә шулай итеп, ул бит башлангыч мәктәп. Башлангыч мәктәп безнең класста инде башта без 1нче класс, 2нче класс, 3нче классны 7 бала укыдык та, аннан соң безгә Шот дигән авылдан төшеп, менә кушылдылар, 18 бала укыдык инде без 4нче класстан шулай итеп Кырмыш мәктәбенә укырга киттек. Чынлап та мин иске Кырмыш мәктәбендә 7нче класска хәтле укыдым. Анда инде без интернатта яшәп укыдык. 8 километр бит инде ул авылның арасы. Ничә километр? 8 километр. Иске Кырмыш авылы бик шундый авыл инде ул, шул җирлек. Чынлап та ул менә бик сәләтле җирлек, биючеләр, анда хәзердә сәнгать осталары. Кырмышта. Кырмыш, иске Кырмыш, инде иске Кырмыш. Һәм менә шушы мәктәптә сез шуннан да бөтен чараларда катнашып, оештыручы булып йөридегезме? Ул бит инде кичкенәдән килә бит инде, кинәт кенә барлыкка килми ул сәләтләр. Шулай буладыр, шулай булырга туры килде инде ул. Кырмышта да дружина советы бар бит инде, анда инде бүленгән дружина советының үзенең инде уку буенча җитәкчесе бар инде, дружина советы председателе шулай була бит инде. Кырмышта да шул советта идем инде. Аннан соң инде Киров 13 декабрь көнне күчәргә туры килде. Киров совхозына инде. Бу бит инде ширек ахыры. Минем бик исемдә калган инде ширек ахырында, анда инде билгеләрне куйдырып, бер энемне алып, әтиләр янына күчеп килгән. Әтин инде гаҗәпкә калды, нишләп йөрисез ди. Килеп төшкәч. Аннан соң ул әйтә инде, нигә әйтәм, әти без күчеп килдек, син бит кайткач якшәмбе көнне әйттең, авылдашлар җыела бит инде.
Бик сагынмыйсыңмы диләр инде, балалар сагындыра диде. Мин шуны ишеттем дә инде. Җыелып Киров җирлегенә энем Азат белән күчеп килдек инде без. Шуннан икенче көнне мәктәпкә барасы, әти әйтә инде. Әтигә әйтәм инде, әти мәктәпкә төшереп куша әле безне дип, 1 километр барасы инде Киров совхозына. Әти әйтә инде, монда килгәч, анда гына барып укый башларсыз. Укытучылар белән сөйләшерсең дип шайтып безне җибәрде. Сез үзегез төшеп сөйләштегезме? Сез ничә яшьлек бала буласыз? 7 класс. 7 класс. Сезнең әтиегез исә нигез лидер булгандыр. Кемнән дә булса кирәк бит инде. Әти лидер иде. Әни андай түгел, әни ул менә басынкы ир хатыны була бит әле, татар хатын кызы. Әни безнең шундый кеше Әсәрия исемле мәрхүм. Әти инде рәис, ул чынлап та менә шундый бик актив кеше иде ул. Бик биеп җибәрсә бик матур биедер, ул сызгырыплар биеп җибәрәдер, анда картайганда да аны гел шайтып биетәләр чыгарып. Ул бик актив иде. Кеше белән бик тиз арада элемтәгә керә ала. Ул һәр кешегә ихтирам белән карый белә, ул кичкенә балага да берсен дә булай гына калдырмагыз дидер ул. Менә ул бала бит үскәч кем буласы? Менә һәр кеше игътибар үзәгендә булырга тиеш аны өчен. Кичкенәме ул, зурмы ул? Менә шундыйрак кеше инде ул. Күрше авылга күчеп килгәч, ул бит әле 7 класс, ул үсмер чорда мөнәсәбәтләр коруда җиңел түгел бит әле үсмер кешегә. Шулай бит, ничек карарлар ул? Гомумән, ничектер бер ара ияләшү чоры бара. Шушы ияләшү чоры үттегезме сез? Әле актив кеше булса, бөтен җирдә актив кешеләрне яратып та бетермиләр бит әле. Монда килде дә, я булды дип әйтергә мөмкин. Аның укучылар арасында төрлесе булгандыр. Мин әйтмим, анда теге бөтенесе кабул итеп алганнардыр, кочаклап. Ләкин бик авыр булды дип әйтә алмыйм мин ияләшергә. Гомумән миңа кешегә ниндер коллективка барып ияләшү кыен түгел. Минем характердан тора торгандыр. Шулайдыр, сез бит менә Актаныштан да бит инде шәхес булып формалашкач, тора салып чыгып китеп, Казанга килеп урнашкан кеше шулай бит. 50 яшьтән соң инде. 50 яшьтән соң? 50 яшьтән соң ул менә ул яшьтә инде урын алыштыру, ул яшьтә инде эшеңне алыштыру бик җиңелләрдән түгелдер дип уйлыйм. Ләкин менә сезгә җиңел булдымы? Ияләшү төрле вакытлары булды, ләкин мин авыр булды дип әйтә алмыйм. Авыр булды дип әйтә алмыйм, чөнки Казандагы күп кешене без белә идек бит инде, чөнки хакимияттә эшләгән вакытта аралашу күп булды безнең. Гомумән аралашу күп булды инде безнең. Казаннар килсә дә, Казан журналистлары килсә дә, җитәкчелек килсә дә, кемдә килсә дә, безнең аралашу гомумән җиңел, безнең бик көчле иде. Ул безнең гаиләнең дә аралашу, кем килсә дә безнең өйдә булалар ялар. Оннан соң минем тормыш иптәшем Азат та бит инде мәдәният сарае директор булып эшләде күп еллар. Ул РТС ягыннан башлап, сәфәрдән үк башлап, аннан РТС ягында, аннан инде культура мәдәният сараенда районныкында. Ул бит инде аралашу безнең көчле иде. Ул артистлар белән дә, журналистлар белән дә. Ләкин аралашу булса да, ул бит әле хезмәт кенә түгел, өең бар, йортың бар. Ничектер барбыр да ниндер бер җайга салган тормыш бит ул. Аны бит янәдән киридән торгызырга кирәк күп әйберне. Шулай бит. Бөтен нәрсәне дә Зәмирә, бөтен нәрсәне дә кире торгызырга кирәк, аның өендә кире салырга кирәк. Ул бөтенләй икенче тормыш башлана. Синең бит әле эш урынында яңа. Иптәшемнең, иремнең эш урынында яңа. Һәм өйдә салырга кирәк. Җирдә гомумән шәһәр җире белән авыл җире бөтенләй икенче. Менталитет икенче. Кешеләрнең карасы икенче. Синең аралашу җирлең гомумән икенче. Менә шуңа күрә ул җиңелүк мин авыр булды дип зарлана алмыйм. Ярдәм итүчеләр дә булды. Без бик рәхмәтле булган кешеләребез бик күп. Шуңа күрә без ияләшеп, матур гына эшкә керешеп китә алдык. Димәк, 50 яшьтә ниндидер бер тормышны үзгәртү, ул ниндидер катастрофа түгел. Менә сезне карап торучы тамашачылар да бар бит әле. Инде булса, адым ясарга кыймыйча торучылар, мин карт инде, миңа хәзер 50 инде дип торучылар да бар. Ул бит инде алай түгел, димәк. Юк, кайчан да әгәр дә синең теләгең, омтылышың бар икән, кайчан да соң түгел дип уйлыйм мин. Синең үзеңнән тора бит ул. Син әгәр дә кирәк табып, менә шуны үзгәртергә кирәк дип табасың икән, син үзгәртәсең үзеңнең теләгең белән. Ул кемдер кушканга, кемдер әйткәнгә түгел бит инде, үзең теләп, ләкин икең дә бер сүздә булу кирәк. Үзеңнең бит әле берең бармыйм, берең кайтмыйм дип торарга, әгәр дә икең дә бер теләктә булып эшлисең икән ул эшне, җайга салырга була. Нәрсә мәҗбүр итте сезне менә шушылай гомернең куртасында кинәт бөтен нәрсәне үзгәртергә? Сәбәпләр булды инде ул. Сәбәпләр булды безгә инде күбрәк менә кызыбызның үлеме белән дә бәйле инде ул. Күбрәк шуның белән дә бәйле. Аннан инде
Искә төшереп торган әйберләр күп булды шуның Әйбер өчен. искә төшереп торган әйберләр күп бит инде ул. Менә әгәр дә бер җирдә генә шул җирдә яшисең икән, һәр әйберне аның белән чагыштырасың бит. Ул ниш монда икән, шулай иткән, ул бысны иткән, ул тегесен эшләгән, ул шулай булыр дип. Бөтен кеше белә. Ул бит инде Актаныш, ул бит инде авыл, район, бөтен кеше безнең гаиләне белә, ул баланы белә, бөтенсе сораштыра, ул һәр вакыт инде искә төшеп тора. Сораган сайын искә төшә. Әйе. Мин инде бүген сорасам инде ярагызга кагалармын инде. Барбер белсәләр дә нәрсә сәбәп булды менә шушы сабыйның менә бу дөньядан китүенә. Алар инде аварияга очрадылар машина белән, шул сәбәпле. Шуның белән Алар кемнәр ул? аның үзенең инде йөргән егете, аларның гаиләсе шундай аварияга очрадылар инде алар. Ял итәргә киткән җирдән. Трассада булган хәлдә. Трассада булган хәл. Аннан соң ул шул фаҗига урынында ук Юк, анда түгел, Краснодарда без инде байтак кына Краснодарда булдык. ул бу Краснодар өлкәсендә булды. Әйе, Краснодар өлкәсендә булды. Аннан соң инде без Германиядә дә булдык аның белән. Ләкин инде саклап калып булмады. Әлбәттә бу зур югалту. Әйе, гомере шулай язылган булгандыр. Үзенең менә гомумән Аллаһ Тәгалә тарафыннан шулай язылган булгандыр. Шулай кыска гомерле булды инде. Кыска гомерле булды, ләкин бөтен матур ягын безгә калдырып китте. Әлбәттә бу язмышның бер сынавы булгандыр. Халык әйтә бит, тәкъдиргә язганны күрмичә гүргә кереп булмый диләр бит әле. Димәк, инде бу сезнең тәкъдирегезгә язылган шундый бер сынаудыр. Һәм мин менә бу хакта башка интервьюлардан күргәндә дә әйтәм, шундый көчле ханым, бу әйберне сез кабул иткәнсез менә буны. Аллаһ Тәгаләнең бер сынавы бу, димәк шулай язган дип кабул итә белгәнсез. Чөнки әни кешеләр бар бит инде бу дөньяда шундый аналар, гомер буена ул кабул итә алмыйлар бу әйберне. Бу факт буларак кабул итә алмыйлар. Шуңа күрә инде барбер ул сезнең үзәктә, йөрәктәдер. Аллаһ Тәгалә сезгә сабырлык бирсен. Әйе, андый кешеләр, андый әниләр күп чыга, миңа андый шалтыраталар. Менә шундый вакытта сез ничек үзегезне тоттыгыз, ничек булдыгыз дип. Чынлап та акылын җуйган кешеләр дә бар бит инде бу хәлләрдән соң инде. Ләкин нитәргә кирәк инде, үзеңне бу тормышта син калгансың икән, яшәргә тиеш. Син инде башка балалар, гомумән менә оныклар өчен хәзер яшибез бит инде. Акылны җуяр дәрәҗәгә җиткән чаклар булдымы менә шундый вакытлар? Төрле вакыт була инде. Төрле вакыт булды. Менә шундый хәлдә булганнан соң инде аларның бер блокноты, безнең Алсуның блокноты бар иде инде. Менә мин аны хәзер әни кеше буларак әйтәм, менә сокланып та әйтәсең, менә аларның классы бик актив класс иде. Алсуларның. Алар балалар бакчасыннан бер яшьтән үк бергә булдылар, һәм мәктәпкә дә бергә чыгып киттеләр. Бергә Агыйдә җырбый ансамблендә 12 ел йөрделәр, алар гомумән теге бергә шөгыльләнделәр, инде студент булгачтында биеп бирделәр әле кайтып. Һәм шулар бер-берсенә бит инде истәлек язылыш бар электән. Анкета, алар анкета түгел инде, бер кичкенә шапмаклы блокнот ул, хәзер дә ул саклыйм мин аны. Шунда аларның язмалары, шунда бер-берсенә язмалары. Гаҗәеп матур итеп аның турында язылган менә. Ул вакыт бит инде ул 9-10 класс вакытлар, ул да 10 класс укышы инде, 11 түгел. Ул вакытта бер-берсеннән көнләшә торган вакыт менә, балачага теге үсмер вакыт бит инде. Ярыша торган. Әйе, берсе белән ярыша торган. Ләкин аңа шундый матур сүзләр язылган анда. Менә син безнең классыбызның шул ние бит, син шундый җырчысы бит, менә шундый. Ни генә язылмаган анда. Син бит шундый тыныч, син бит безнең математик, син бит безнең химик. Нәрсә генә язып бетермәгәннәр анда. Гел менә шундый сүзләр анда. Мин аны гаҗәпкә калам, хәзердә менә чынлап та ул шушы 22 яшенә кадәр генә яшәсә дә, үзеннән бик матур якты истәлек китеп калдырып китә белде. 22 яшь. Бик матур җырлыйдымы? Бик матур җырлыйды иде ул. Бик матур җырлыйды ул. Ну, әтисе ягыннан безнең Азат бит инде бик матур җырчы. Музыкант җырчы. Әйе. Һәм ул инде күчкән Алмазга да, Алсуга да күчкән. Әйе. Ул бик акыллы иде, аннан соң мин аглайтәдер инде менә. Мәйтәм синең бала вакытың булды, чага вакытың, бала вакытың булды, чага вакытың булмады. Мин гаҗәпләнәдер инде. Ул җир кешесе түгел кебек. Мин бит инде бүтән кызлар да шулай дип уйлыйсың бит инде, үзеңне кешеләр булгач инде. Оның бик менә бәләкәйдән анда бик кызыклы нии ул Алсу. Менә шәхес менә бантиклап чәчен үрәләр бит инде, аны озын чәче инде аны. Бантиклап үрәләр, беренче класста укырга бара бит инде.
Мин балалар бакчасында эшләдем 14 ел. Шунда тәрбиячеләрнең, нянечкаларның балалары киләдер чәч үрдерергә. Нигә алсының чәчен кем үрә? Безнең өйдә кемдер бар дип уйлар. Менә балаларны карап торучы дип. Мәктәп үзе үрәү ничек инде баланың чәчен үрәсең. Андай гадәт булмады. Ул үзе бөтенесен үзе эшләдер. Оннан беренче класстан ук бийде бит инде ул. Менә шул ансамбльдә бийделәр. Бер-ике балалар инде йөрде, оннан соң зурларныкына кирип киттеләр. Оппак гольфлар, оппак ниләр белә бит инде анда. Менә кыш җәй көне яңгыр суы, кыш көне кар суы. Карны ике чиләккә кертеп куядыр ул. Бүлмә температурасында эрегә тиештек. Мин әйтәдер инде, кайтадыр инде. Интегеп торасың, нигә газга утыртта эретеп ал. Кит инде әнкәм. Газда бөтен пешерагы тарала. Нидә? Температурасында, бүлмә температурасында өстен җыеп алам да, чип-чиста кала. Шуның белән юадыр, аңа кем өйрәткән? Аңа берәү дә өйрәтмәгән аны. Кар су белән чиста буламы? Кар су белән чиста була һәм яңгыр су белән. Ул менә бөтен ниләрен шулай дип юадыр. Аны 8-әр биюдә, 8-әр тапкыр, 11-әр тапкыр сахнәгә чыгадыр ул. Бию, вокалларда ниләрдә. Ул һәрвакыт солист инде. Блокнот, аны украин бию нәрсәләр кирәк. Молдаван бию нәрсәләр кирәк, татар бию нәрсәләр кирәк, рус бию нәрсәләр кирәк. Үзе җыядыр. Мин аларны бер вакытта да каядыр җыеп җибәрмәдем. Менә әйтәләр, алар самостоятельный булдылар. Алмаз да шулай булды, Алсу да шулай. Үзаллы балалар. Үзләре нәрсәгә ябышса, шуны ул устай дип башкарады. Без аны башта аңлап бетермәбез, без җир кешесе булмагандыр инде ул дип уйлыйбыз. Менә мин сезне тыңлыйм шулай дим. Ул гади генә җир кешесе булмаган инде бу. Үзенчәлекле кеше булган инде. Үзенчәлекле, акыллы иде, ул әйтәдер инде. Әнкәм 75% миңа ошарга тырышма дидер миңа. Кирәкми, җитәкче хатын кыз бу. Миңа ошарга тырышмый. Ул әйтәдер. Әнкәм 75% ошасам да бик шат булыр идем дидер. Шундый. Аның белән без инде дус кызлар. Чынлап та дус кызлар идем без аны. Алла ярдәм бирсен сезгә. Шулай булсын инде. Ул инде безгә генә килми, инде килә инде ул. Аллаһ Тәгалә дә яраткан кешемәсен аларны күп бирмен дигән. Аның җиңеп чыгуына ышанып бирмен. Менә бу сынау янында башкалар, ул бөтенләй сынау кебек тә түгелдер инде, башкалар шук кына булып тора. Сүздә юк. Мин һәр вакыт әйтәм, инде юк-барга ышанып биргән кешеләр бар бит инде. Юк кына әйбергә, эш урында килеп чыккан нидер сәбәпләргә, бер тузып, иң авыр, ой, шулай дип зарланып биргән кешеләр бар. Сезнең мәйтәм кайгы күргәнегез юк. Сез аны аңламыйсыз, шуңа шулай дип әйтәм инде. Чынлап та шулай бит ул. Кызганыч әлбәттә. Ләкин әлдә баягы Ходай язганнан узып булмый. Инде шушы безнең сөйләшүбез аның рухына дога булып бара. Шулай булсын. Рухы шат булып ятсын. Әңгәмәбезне дәвам итәбез. Бүген бездә кунакта Кадрия Раисовна. Кадрия ханым, сезгә үзегезгә дә бик күп хатын-кызлар белән очрашырга туры килә, бик күп хатын-кызлар белән аралашырга туры килә. Сез бары тик шундый иҗтимагый сәяси сорауларны гына хәл итәсезме, яисә шулай ук менә алар үзләренең шәхси сораулары хатын-кыз буларак да сезгә мөрәҗәгать итәләрме? Хатын-кыз буенча күбрәк мөрәҗәгать итәләр. Чөнки ни өчен хатын-кыз буларак мөрәҗәгать итәләр? Ул бит инде безнең менә әйтәбез без, татар милләте булган хатын-кыз икән, ул безнең гореф-гадәтләребезне, йолаларыбызны да бөтен белүе дә кирәк бит инде. Хәзер менә бездә социализм чоры балалары. Алар бездә әкренләп югалып бетеп барды. Битте дисәк тә без аны ялган булмас күбесе, чөнки нәрсә өчен килеп чыга? Гражданский брак дип әйтәбез бит инде. Ул бит инде менә йолаларны, гореф-гадәтләрне белмәү. Әтиәни шул нигездә тәрбияләмәү. Татар милләте нәрсә икән аңламау. Безнең нинди менә безнең үзебезнең кануннарыбыз бар. Үзебезнең милләтебезнең. Без күбебез инде аңа битараф, чөнки битараф булмасак без аны белмибез. Һәм менә шушының нәтиҗәсе буларак безнең яшьләрдә үзгәрешләр килеп чыга. Аңа яшьләр гаеп түгел. Хәзер яшьләр шул кадәр аңлалар, шул кадәр белемле. Менә кирәк әйберне без аларга җиткерә белмибез. Атана буларак та, дәвани буларак та, әбиләр буларак та. Менә шуның нәтиҗәсендә яшьләр шул яктан алар теге аңсыз, белемсезрәк булып калалар. Менә мин ни өчен буны әйтәм? Менә без татар кызы үткәрәбез бит инде. Халыкара татар кызы конкурсы бөтен дөнья буенча үткәрелә бу. Һәм аның икенче туры Казандагы өлеше безнең нисбәткә килеп чыга бөтен дөнья татар конгрессында.
Һәм менә монда без инде кул эшләре белән, аш-су пешерү осталыгы белән сыныбыз аларны, карыйбыз аларны, беләләрме алар, өйрәнәләрме аларны, һәм тел камилмаларын ничегрәк алар. Һәм менә шул вакытта мин аларга сөйлим инде төрле менә бәби алып кайту, тормышка чыгу, тормышка чыккач ничегрәк хатын-кыз булырга тиеш. Менә алардагы сораулар гаҗәеп. Менә бер көнне алар белән очрашып кайтып китәсең, икенче көнгә 25 сорау әзерләп кич тулай торак түгел инде аларның кунак бүлмәсенә кайткач, кунакханәгә кайтканнан соң алар инде бергә сораулар язып килеп басалар. Бездә шул хәтле сорау җыелды, кайчан очрашып була дип. Алар бик тели. Менә безнең гаеп үзебездә. Biz аларга бирә белмибез. Соң бу менә конкурста катнашучы 15-20 кызга гына сөйләү бит инде бу әз бит инде. Моны бит инде күбрәк сөйләргә кирәк. Татар кызы конкурсында катнашучыларга гына түгел, катнашмаучы кызлар да белергә тиеш бит бу турыда. Зәмирә, без күп йөрибез, күп сөйлибез. Аны үзебезнең өйрәтү фильмы формасында да чыгардык, тәрбия башкычлары формасында 40 яшькә хәтле бала тәрбиясе, 3 яшькә хәтле, 3 яшьтән 7 яшькә хәтле, хәзер әзерләбез 7 яшьтән 12 яшькә хәтле. Без моның буенча бик күп эшлибез. Безнең бөтен күп бик сирәк кенә регионнарда хәл калгандыр булмыйча, бик күп җирлекләрдә ак калфагы оешмалар эшли. Һәм шул вакытта чит илләрдә, Татарстанның бөтен районнарында да без күчмә утырышлар бик күп үткәрәбез, бик күп эшләнә. Мин анда инде аласы килгән кеше алырга мөмкинлекләр бар. Материал күп. Материал да күп, эзләнергә дә кирәк әзрәк. Әгәр дә син үзеңне татар кешесе дип менә саныйсың икән, син бит инде үзеңнән калдырасы нәселеңне, дәвамчыңны үзең тәрбияләп калдырырга тиеш. Кешедән генә нәрсәдер көтеп утырырга тиеш. Аның өчен мөмкинлекләр хәзер бар. Хәзер бар, аның беләштерергә була. Чөнки миңа бу бик якын, миңа бит инде мәктәптә эшләгәннән соң беренче миңа кайтырга туры килде мәктәпкә бит инде. Сәфәр авыл мәктәбенә укытырга кайттым, авыл мәктәбенә. Институттан соң. Институттан соң бик тә аспирантурага кыстадылар. Андай бер булды безнең. Институтта калмаган өчен, хәтта ул вакытта безнең регионнарга җибәрү бар иде. Направление дип әйтәдер инде, юнәлеш биреп 3 елга. Мин теләмәдем, мин әйтәм, авыл укытучы булырга укыдым, мин авылга кайтам дип Актанышка кайтып киттем мин. Шуннан Сәфәр авылына билгеләндем. Менә шунда мин 2 ел укытырга туры килде, 1 ел инде укыттым, икенче елны тәрбия эшләре буенча завуч итеп куйдылар. Һәм аннан соң без инде Азатның эшкә күчерелде Актанышка, без инде Актанышка күчтек. Аннан соң инде Алмаз туганнан соң мин балалар бакчасында эшләдем. 14 ел. Каенкай балалар бакчасы Актанышның. Анда инде менә шундый чыр иде ул, 25 яшь иде миңа анда килеп нигә мөдир булып эшли башлаганда. Шундый чыр иҗат белән ташып тора торган чыр була бит шундый. Нәкъ шундый чыр миңа чынлап та киң җәелеп эшләргә мөмкинлек бар иде. Анда бик яхшы коллектив иде безнең. Һәм инде балалар бик күп иде. Менә шунда 14 ел эшләгәннән соң миңа хакимияткә күчәргә туры килде. Бик теләми генә күчтем мин хакимияткә, чөнки миңа бик тә ошыйдыр балалар белән. Һәм бик тәҗрибә тупланданда. Менә ул яшьтәге балаларның бөтен яктан бит инде психологиясын өйрәнәсең. Һәм аларга нәрсә кирәк, бөтенесен беләсең, күз аллыйсың. Менә шуңа күрә миңа менә мондай эш белән шөгыльләнү, үзебезнең татар хатын-кызлар белән шөгыльләнү. Әле бит кияүгә чыктыңда төрле гаиләләр бар бит инде. Ул әти белән үсмәгән кызлар бар. Гомумән нинди генә язмышлы кеше булса да, ул бит үзенең гаиләсен кыргач сакларга тырышырга тиеш. Менә нәрсә. Менә саклау. Түгел беренче, ул бит каршылыклар булмый калмый. Бер гаиләдә дә каршылык булмый калмый. Ләкин менә син ничек саклап каласың гаиләң саклап каласың икән, тырышып каласың икән, аның барыбер сиңа әҗер савабы була яңадан. Әлбәттә, әлбәттә. Чөнки шушы студияда булган күп кунакларның әйткәне булды, менә тормыш булгач төрле хәлләр булды, әллә китәргә микән дигән чакларда булды гаиләдән. Менә хәзер аңлыйм, шул вакытта хатынга рәхмәт алып калган өчен мине юлдан, яисә шул вакытта әлдә акылыма килдем әле. Чөнки әҗер савабы ул менә тату гаилә, оныклар, әҗер савабы менә шулай әйләнеп кайта инде. Сүздә юк. Татлы җимеше шул була бит инде аның. Түземле, сабырның менә агач үстергәндә мәсәлән алмага су сибәсең, нәрсәгә дә булса су сибәсең, карыйсың, тәрбияләмәсәң үсми кыргыйлаша бит инде ул. Әгәр дә син үзеңнең көчеңне менә үзеңнең гаиләңә бирәсең икән, үзеңнең иреңә, үзеңнең балаларыңа, үзеңнең гомумән бөтен яктан да әйтәм инде.
Ул үзенең барбер ана шул татлы җимешен бирә. Барбер оныклар була, үзеңнең балаларың өйләнә. Хәзер бит инде менә өйләнмәүчеләр кияүгә чыкмышлар да бик күп. Бер дә шәп карамаганнар. Гаҗәеп куркыныч саннар. Менә шуңа күрә менә бу яктан һәр кеше ияле булырга тиеш. Ияле. Әгәр дә син иясез икән, иясез әйбер бит инде беләсең. Ияле булырга. Шуңа мин хатын-кызларга һәр вакыт әйтәм, хатын-кыз ияле булырга тиеш. Без иребезнең аркасына шыкланып кына әллә кем була алабыз. Без ияле булмасак, безгә дәрәҗә булмый дип. Дәрәҗәле хатын-кыз ул инде тормышта үз урынын табып, ире белән, матур итеп балалары белән, оныклары белән яшәгән хатын-кыз дип уйлыйм. Әйтәбез бит инде, адәмне яратканнан соң, аңа бит күңелсе була башлагач бит инде Һаваны яраткан. Бәлкем тиеш тә бит, тиеш булып та ярларын таба алмаган кешеләр дә бик күп бит. Менә андыйларга нишләргә? Андыйлар да бар бит тормышта. Беләм мин, андыйлар да бар, ләкин Зәмирә кичнәдән баланың күңеленә салып, күңеленә орлык итеп сибеп калдырырга, тәрбия биреп калдырырга кирәк. Менә безнең үзебезнең милләттән киленебез булырга, менә шушылай динебез булырга тиеш, парлы булырга тиешсез, менә шушылай бәбиләр алып кайтырга тиеш дип. Әгәр дә орлыкны башта саласың икән, ул шулай була. Шуңа Умтылып үсә һәм үзенең өйләнергә тиеш икән, кияүгә чыга икәнен үзенә сеңдереп үсә. Әгәр дә менә язмыш төрле кешенеке төрлечә була бит инде. Мин теге хурлап та әйтмим ул турыда. Аерышкан хатыннар, менә әтән кебек җүнсез булса, фәлән булса, түгән булса, кирәкми дә кияүгә чыгу дип үстерә икән, анда бит инде шундый тойгылар салына орлык булып. Бөтен ирләр дә юнсез дигән. Бөтен кеше юнсез, гомумән лаек кеше юк кебек, кияүгә чыгып тору кирәкми кебек, үзен карый карьера ди. Карьера бит менә өлкән карьера нигә кирәк? Менә лаеклы ялга чыктык, өйдә утырабыз. Синең карьераң кемгә кирәк? Берәүгә дә кирәкми. Син ул вакытта менә картлар йортына барган бар инде безнең быел бардык без картлар йортына, бөтен аккалфаклар 150 хатын-кыз. Менә күздә бөтенләй юк омтылыш, нур юк, уйлау юк, кемдер өчен яшәү юк. Бит иртән торасың син менә бүген нишләр микән оныкларым, иң беренче оныкларны уйлыйсың, балаларны уйлыйсың бит инде иң беренче чиратта алар чыгып баса. Менә шуңа күрә андый кешеләрдә менә шушындай булмый. Киләчәкне уйларга кирәк, бүгенге белән генә яшәргә кирәкме дип уйлыйм. Ул совет идеологиясына карасаң да, ул гаилә ячейка дип дигән әйбер бит инде ул сеңдерелеп килгән тәрбия, менә гаилә булырга тиеш дигән әйбер лектән үк килә һәм бүгенге көндә ул актуальлыгын югалтмый торган тема. Әлбәттә, гаилә ул дәүләтнең нигезе, сүздә юк. Ныклы гаилә дәүләт нигезе. Ныклы татар гаиләсе институтлары кирәк хәзер. Менә бу юнәлештә нинди эшләр башкарасыз? Менә институт. Безнең нәкъ шушы юнәлеш буенча эшләнә дә инде. Һәм әйтәм бит, һәрбер җирлектә без иң беренче бала туудан алып, менә аны җирләүгә кадәр хатын-кыз төрле яшь үзенчәлегенә карап, безнең аны һөнәргә өйрәтүдә, аны гомумән үзебезнең элекке һөнәрләрне кайтаруда, ул татар кызчыгы, татар балалар дигән 5 яшьлек балаларны бүгенге көндә Теңчүрин театрына юкка гына меңгермибез. Менә бөтен Казан балалар бакчасы былтыр гына безнең Казан буйлап 159 бала катнашты 5 яшьтән 7 яшькә кадәр. Субханалла. Мин бүген әгәр дә оештырабыз дигән катнашмыйлар дигән фикерне хәтта башыма да китермим. Ата-аналар да моңа тартыла. Оештыруына кирәк, өйрәтүенә кирәк. Нәрсәдер безнең җитеп бетми, шуңа без кеше пассив дибез. Кеше пассив түгел, кеше тартыла барыбер. Регионнарда ул бик, ул Пензада да, Киров өлкәсендә дә, Оренбургда да, Мәскәүдә дә, Ульяндә дә, ул бөтен өлкәләрдә бара шул хәзер. Улны кабызып кына менә без 2нче съезды булды бит инде узган ел безнең татар хатын-кызларының 2нче съезды булды. Бу 1917 елда беренчесе булган. 2нчесе булды менә хәзер. Ни өчен 2нчесе? Без инде аны төрле сүзләр булды. Ничек 2нчесе, беренчесе булырга тиеш, беренчесе итеп үткәреп буладыр. Ләкин татар хатын-кызлары, аларның рәсемнәрен карасаң, алар бөтенесе калфактан чын татар хатын-кызлары съезды булган ул. Төрле төбәкләрдән килгәннәр, 7 төбәктән килгәннәр анда. Ләкин бит монда, әгәр дә без беренчесе итеп үткәрәбез икән, быел узган ел гына, электән татар хатын-кызлар битне актив булмаганны күрсәтә. Без 17нче елда ук съезд үткәргәннәр икән татар хатын-кызлары. Бу бит инде бик зур активлык дигән сүз. Хатын-кызлары һәр вакыт актив булган дигәнне аңлата.
Шуңа күрә менә ул безнең гөрләү бетте һәм монда без бәләкәй балалар белән ничек эшләрне күрсәттек бөтенсе балалар бакчалары Казан шәһәренең бу турда бөтенсе аларга 10 балалар бакчасына алып бардык. Мәгариф бүлеге белән бергә Казан шәһәренең Ак калфагы белән Казан шәһәренең берлектә бик күп эшләр эшләнде. Бүгенге көндә хатын-кызларны гаеплиләр ир-атларның вазифаларны үзләренә алуында. Машинада йөриләр, имештер чалбар кияләр, бик күп вазифаларны һәм ирләрнең әкрен генә хатын-кыз аркасына яшеренүендә хатын-кызлар үзләре гаепле дип әйтәләр. Бу тенденция күзәтелә әлбәттә. Чөнки дилбегәне үз кулына алып, бөтенсен үзендә тартучы хатын-кызлар күп бу дөньяда. Күп бит. Һәм менә шушы уңайдан сез ничек уйлыйсыз, менә хатын-кызны гаеплисезме? Хатын-кыз үзе гаеплеме менә шушы очракта? Хатын-кыз ни генә әйтсәк тә хатын-кыз гаепле. Чөнки менә беренче вакытны күз алдына китереп карагыз. Менә үй сала башласа хатын-кыз беренче үзе алдан чабаймы? Машина ала башласа юк, шундый кирәк, мондый сайлый хатын-кыз. Ник ир кешенең үзенә тапшырмаска? Үзенә тапшырды ул, изинки булай да үзенә улаулан. Әгәр дә син башка чыгып басасың икән, булай кирәкме, тегеләй кирәкме дип. Менә кайбер эшләрне ир кеше үзе эшли башлый, әгәр дә син килеп аңа катышмыйсың икән, ир кеше үзе эшли. Менә шуңа күрә үзеңнән тора торгандыр дип уйлыйм. Менә үзебезнең гаилә өчен әйтәм, мәсәлән, мин үзебезнең гаилә өчен җавап бирәләм. Безнең үй салу эшләренә, анда машина алганлыкта мин бер вакытта да катнашканым. Менә катнашканым дигәнем инде тегеләй, булай дип бер вакытта да өйрәткәнем юк. Менә мин аны курыкмыйча әйтәләм. Безнең Азат үзе башкара бетне ул әйберләрне. Ул куа инде безнең шулай эшләргә кирәк, менә булай эшлибез хәзер, менә булай эшлибез. Ул яктан безнең бөтен нәрсә аның өстендә. Әгәр ирең андый булмаса, менә шуңа әйтәм бит инде, Замира, син бит аны ул егет белән йөргәндә, ул як танышып йөргәндә, дуслашып йөргәндә, син аны бик әйбәт аңлыйсың. Әгәр дә сиңа андый кирәкме икән, андый җибегәнрәк кеше кирәкме икән, син аңа бит чыкмыйсың. Бик ул кешене әйләнергә тиеш бит. Сиңа ул кирәк. Аның бит үз тупарын бар тапмый калмый. Ул сиңа кирәк. Сиңа кирәк, сиңа башка чыгып басып, үзең рольне үз кулыңа алырга кирәк андый кеше. Ул йомыкай гына нигенә ярар, үз киеме, минем киеме йөрер. Ул әйтеп чыгасың икән, чыгарга була инде ул әйтеп. Ләкин ир кеше әгәр дә син аңа үз юлына киртә куймыйча, ир кеше үз юлын алып бара икән, үз юлына син аңа әйтеп торасың, син канәгать икән аннан, ул кеше ир кеше бар, ир кеше булып калырга тырыша. Күп очракта үзебездән, ул үзебездән. Менә нинди генә үзебезнең кылган гамәлләребезне барлый башлап бертекләп утырсак, үзебезнең гаеп бик күп җитәрлек бит. Без аны аңларга гына тырышмыйбыз. Ул без һәр вакыт үзебезне дөрес итеп күрсәтергә тырышабыз. Менә шуның белән инде иде дә шуның белән килеп чыга бит инде. Мин дөрес, минемчә шулай. Уртага салып сөйләшелгән бер вакытта да начарга булмый. Әгәр дә ират белән килешеп яшәсәң, бер вакытта да начарга булмый дип уйлыйм. Без исә дәвам итәбез. Бүген безнең әңгәмәдәшебез Кадрия ханым Идрисова. Кадрия ханым, сез бит әле әни генә дә, ничек әйтим, хатын гына да, яисә әле җитәкче генә түгел, сез бит әле дәвани дә, шулай бит? Дәваниме, сез ничек әйтәләр? Аллага шөкер, әбекәй. Безгә дәвани дип беренче оныгыбыз әйтә башлаган, безнең актаныш ягында әбекәй, бабыкай дип рәхәтләнеп әйтәбез инде без. Без әйттек, менә килен ягына аларга дәвани дип әйтерсез, безгә әбекәй, бабыкай дип әйтегез дип. Безнең оныклар әбекәй, бабыкай дип бик матур итеп әйтәләр инде. Сезнең 4 оныгыз бар. 4 оныгыбыз, Аллага шөкер. 4 оныгыбыз Йосыф, Муса, Юныс. Кичкенәсе яңрак кына туды бит. Салих исемле булды. Менә кичкенә без әле январ аенда гына туды. Аллага шөкер. Бик шатланабыз, 4 малай, 4 менә династия, Нургалиевлар династиясе артканнан арта бара дип, менә бик сөенечле хәл инде ул. Без бик рәхмәтле, Алмазга да, киленебез Алсуга да бик рәхмәтле. Безгә 4 онык бүләк иттеләр. Менә үзегез яңа гына без сезнең белән тәрбия турында сөйләштек, сезне үзегез әйттегез, менә балаларны шулай тәрбияләргә. Менә үзегез әби буларак шушы аларда чын ир ат итеп үз сүзен сүз итәрдәй, үз сүзендә торырдай ир ат тәрбияләүдә менә сез менә үз эшегезне кертәсезме, яисә барыбер теге үз балалары дип килен белән малайга күбрәк җаваплылыкны калдырасызмы? Кертәбез, Замира. Алар бит инде бездә балалар кичкенә вакыттан менә әкият. Менә әйтәбез бит инде, бишек җыры һәм әкият.
Ике зур малай, инде менә Йосыф белән Муса. Алар инде менә безгә киләләр, башта әкият сөйләү, аннан соң бишек җыры җырлау бит инде. Әкиятне сөйлибез, нәкъ менә хан үзенә килен эзләгән үз малаена. Ул шундый оста пешекче булырга тиеш, эшпишмаклар, бәлешләр пешерергә тиеш шундый. Аның чәче озын булырга нигә тиеш. Хан бөтенсен ул эшли беләме, елмаеп килә беләме, ачык йөз белән килә беләме, кеше янына чыга беләме. Менә бөтенсен ничек тиеш татар хатын-кызы булырга. Нәкъ шул сыйфатларны сөйли, аларның башына шул кадәр күп салына инде ул. Бөтен әкиятләр уйлап чыгарган әкиятләр безнең. Ул ниндер әкиятләр, сугышкан әкиятләр, андый әкиятләр сөйләгән юк. Нәкъ менә тормышчан булган. Менә эштәге Кадрия Раисовна ике кайткач ниндигә әйләнә? Менә мин сезне беләм, эштәсез шундый чыннан да җаваплы, кырыс, җитәкче буларак. Менә өйдәсез. Менә шушы ияреп кайтамы ул? Менә шушы ул бит тиз генә арынып буламы? Менә шушы амплуадан. Кайта ияреп кайтса да өйгә кертмим мин. Менә безнең шундый хәл, мин һәр вакыт әйтәм инде хатын-кызларга да. Гаиләдә төрле хәл булырга мөмкин. Ләкин син кеше белән эшләргә чыгып китәсең. Капканы яптың, ишең яптың, бикләдең, син хәзер гаилә кешесе түгел, син эшкә киттең. Синең гаиләдәге бөтен хис тойгыларың эшкә ияреп барып, эштә булган бөтен борчуларың гаиләгә кайтырга тиеш түгел. Син өйгә кайтып кердең, син бит инде иреңнең хатыны. Иреңә ашарга кирәк, чиста үй кирәк, пөхтәлек кирәк, бакча икән, җәй көне бакчада бөтенсе тәртип булу кирәк. Ә син кайтып анда, менә шулай булды әле, булай булды, җылап утырасың икән анда. Син кемгә кирәк? Проблемаларың белән. Син проблема белән кемгә кирәк? Син проблеманы калдырып кайта белергә тиеш. Проблеманы ташлап калдыра белергә тиеш. Менә бу сифат хатын-кызда да, ир кешедә булырга тиеш. Эштә ул нәрсә булмас? Ул бит синең белән, ул ирең дә, я хатының да синең белән эштә булмый бит. Синең бит бер кешенең генә фикере монда кайта. Сез димәк, иде сез гомән дигәнче кеше. Гомән мин хатын-кыз иде. Һәм ниләр оныклар белән инде алар менә нинди татар халыгашлары, аларның үзләрен яраткан, алар бөтенсен беләләр татар халыгашларының. Берсе аның эш пешмәк ярата, берсе аның бәлеш ярата. Дәбикмәк коймакны алар бөтенесе дә яраталар. Иртән торгач аларга һәр вакыт дәбикмәк коймак булырга тиеш инде менә шундый тәртипкә салынган инде ул безнең. Алар килгәч безнең 2 көнгә 5 төрле табашы пешерелә инде татар халыгашлары. Чынлап та аларның менә теләген мин хәзер үтәргә тырышам. Чөнки алар менә шунда сеңдерелә инде аларга. Алар хәзер менә сезнең янда бит. Алар хәзер менә 14 яшьләр, бер 3 елдан соң инде ул үсеп чыгып китә инде. Алар бит әкрен-әкрен канатны гыта торалар, чыгып китә торалар. Хәзер иң рәхәт чагы шушы вакыт бит инде. Әйе, бабакай дип. Әйе, иң рәхәт һәм иң сеңә торган вакыты. Ул татар халыгашларында, татар телендә, менә Аллага шөкер безнең татар гимназиясендә укыйлар, 2нче гимназия. Бик тә рәхмәтле без гаиләбез белән Камәрия Зиннуровнага һәм аның коллективына, менә безнең оныклар бит шунда укый инде. Татар мөхите анда. Чынлап та бөтен фәннәр татарча укытыла. Алар чынлап та бик матур татарча сөйләшәләр. Шул кирәк бит инде. Менә әби бабайга тагы ни кирәк? Татар мөхитендә үсәләр, татарча сөйләшәләр, безнең гореф-гадәтләрне белеп үсәләр. Нәрсә икән Корбан бәйрәмендә беләләр, бөтенсен дә белеп үсәләр. Татар халыгашларын бөтенсен дә күрәләр, аны татып карыйлар, тәмен беләләр. Кирәк икән үзләре килеп булыша башлый. Бакчада эшлиләр, бергә эшлибез инде. Ул бит инде үз ихатаң була торгач, эшкә өйрәтү өчен дә бик уңайлы. Бала бүгенге көндә бит инде компьютердан утырса була алмый ул. Гаиләдә хатын-кыз җитәкче булса, ир-атларга яшәү авыррак дигән гыйбарә бар. Ул аны психологлар да әйтәләр инде. Менә сезнең гаиләдә ничек? Менә шушы мин сорауны бирә башладым, әле мин ахырына кадәр җитә алмадым. Барыбер ул мөнәсәбәтләрдә чагыламы сезнең җитәкче булуыгыз? Традиция буенча ир-ат җитәкче булырга тиеш. Ну, Азат гомер буе җитәкче булып эшләде ул. Ул бит инде Мәдәният сарае директоры, бик зур вазифа районда, район Мәдәният сарае директоры. Ул гомер буе җитәкче булып эшләде. Без өйләнешкәндә дә ул Мәдәният сарае директоры иде, Сәфәр авылыныкы, аннан артистныкы булды. Без бит гел бергә булдык. Мәсәлән, бу ике тәкә башы түгелме соң? Юк, ике тәкә башы түгел. Мәсәлән, мин балалар бакчасы артист дигән җир бар безнең Актанышның. Сельхозтехника дип атыйлар инде аны. Ул Мәдәният сарае директоры иде. Мин балалар бакчасы мөдире. Безнең бөтен менә эшләгән эш бергә. Концертларны алып бару, анда катнашу, анда коллектив белән бергә булу, нидер кичәләр оештыру. Мин алып баручыйм һәр вакыт.
Безнең ничектер ул бөтенесе менә параллель рәвештә бергә барды. Мин җитәкче дигән әйбер бездә гомумән өйгә кайткач бер нәрсә дә юк. Хатын кыз үзен ничек куя бит. Андый бер нәрсә дә юк менә безнең. Мин җитәкче, мин хакимият башлыгы нигә, мин мәдәният министрлыгы бездә андый әйбер юк. Миңа бит бик күп эшләргә турды. 13 ел эшләргә турды хакимият башлыгы урынбасары булып. 5 ел эшләргә туры килдем хакимият башлыгының урынбасары булып, җирле хакимиятләр буенча да депутат булганнан соң, аннан соң социаль мәсьәләләр буенча да бергә алып барга туры килде. Сүздә юк аның эше, тавык чүпләп бетерә торган түгел. Ул нинди генә тармак белән эшләмисең, нинди кем белән генә эшләмисең. Кешеләр белән эшләмисең. Нинди кешеләр белән эшләмисең. Проблемаларны хәл итәрсең. Социаль проблемалар бик күп кырлы бит инде ул. Аны җитешеп бетергә, эшләп бетергә, һәрберсен күреп бетергә, һәрбер тармак үзенә игътибарны сорый. Һәрбер кеше үзенә игътибар итүне сорый. Һәрберсендә күз уңыннан җибәрмәү дә кирәк менә. Шуңа күрә эшләгән вакытта хатын-кызга барыбер җиңелрәктер дип уйлыйм мин, сәгатьле эшләп, үз эше белән шөгыльләнеп, кайтып, балаларга да бит әле игътибар җитеп бетмәде. Үзегез сөйлисез бит, үзләре җыеп, мөстәкыйль тормыш белән яшәделәр дип. Ләкин ул, беләсеңме, Зәмирә, тик балаларга игътибар булмады дип әйтәлмим мин, ләкин балалар эш белән үсәргә тиеш. Әлбәттә. Әгәр дә балалар опекать ителгән була икән әти белән әни тарафыннан, бер эш тә эшләмичә генә. Безнең шундый җирлек иде инде ул сәфәр. Сәфәрдә инде суган үстерү, без инде яшь вакытта кайтып Актанышта яшәгәндә дә ул Дом культура директоры, мин ясыз бакча мөдире, без кайтып суган эшкәртү аладырык. Суган, кишер, чөгендер эшкәртү, ул бит хуҗалыкка кайту кирәк эшләү. Шундый суган эпопеясы бар иде сәфәр авылында. Без анда гаилә белән кайтып дүртебездә. Балалар бик кичкенә иде, кичкенә кәтмәннәр ясап, без аларны кичкенәдән үк эшләтергә дип. Әгәр дә бала эшләп үсә икән, аны тәмин татып үсә. Ул бит яңадан да эшләмәй, әгәр дә эшләп үсмәсә. Әлбәттә. Юк, мин әйтәсем килә, теге игътибарыгыз җитмәде дип әйтүем түгел. Мәсәлән, шәхсән минем әни үзе 30 ел клуб мөдире булып эшләде. Культурада теге әйтәсем килә, ирегез эшләгән бит инде мөдир булып. Алар бит төнсез кайтып кермиләр. Клубта эш бетми бит инде анда. Көндез ул колхоз эшендә эшләсәләр, кичкене клуб ашасын дип, аларны зав клублар төнге бергә хәтле клуб ача торган балалар. Мин бала буларак кичке бөтен кешенең әнисе 5тә өйгә кайтканда, безнең әни эшкә чыгып кына китәдер ия. Ул теге игътибар җитмәүлек түгел, әнинең өйдә булуы рәхәт бит инде ул балага. Мин әнә шуны әйтәсем килә. Шулай инде, ләкин менә безнең бер нәрсә бар иде. Миндә бит инде хакимият башлыгы урынбасары, шул юнәлеш буенча балалар ярышларга йөриләр, катнашалар бит, җырлар яздыралар. Безнең бер вакытта да шул җырны яздырыйк дип бу балага җитәкләп йөрткән булмады. Бер конкурска да барган булмады безнең. Алар үзләре баралар, үзләре йөриләр, үзләре җыр яздыралар. Телефоннан сөйләшеп өйгә кайткачында җыр яздырыйк әле менә бу җырны дип ишетеп торабыз бит инде. Алар үзләре эшлиләр. Дом культура директоры мин дип азат әйтмидер, шуны яздырыгыз әле әйтә, кызга минем малайга яздырып бирегәл дип, андай бер бездә булмады инде. Үз көчләренә таянып, үзләре йөрсеннәр дигән менә шундыйрак әйбер бар инде безнең. Ул инде шулай тәрбиянең бер ысулы. Бер ысулы эшләтеп үстерү, менә шушы җитәкләп йөртмәү, менә шундый әйберләрне мин инде балаларга ул әйберне менә бар бит ата-аналар. Алып баралар, аның өчен талашып йөриләр, тегеләй әйтәләр, булай әйтәләр, минеке үтсен, тегесе үт, ник минеке түгел дип. Андай бер юк, андай бер йөрергә туры килмәде, Аллаһка шөкер. Менә һәр вакыт әйтәм, миннән барыбер бала сәләтенә карап үсәргә тиеш, сәләтенә карап. Билгеле, укыганда укуларына игътибар итәргә кирәк. Мәктәптәге тормыш белән танышып барырга кирәк, җыелышларга йөрергә кирәк. Әниләргә, әтиләргә, малай кешене әтиләр йөрсә күбрәк бик яхшы. Гомумән җыелышларга әтиләр йөрү бик әйбәт ул. Хатын-кыз кайтып кына нәрсә әйттеләр, кыз турында, ул турында дип әти кайтып сөйли икән, ул игътибар әтидән күбрәк дигән сүз бит. Әлбәттә шулай. Сезнең вакыт менә шушы тапшыру башында да әйттем бит, көчле хатын-кыз дип, чыннан да мин аны буш сүзләр түгел, үзе чыннан да көчле ханым. Көчсез буласыгыз килгән чакларыгыз буламы? Барсын ташлап, әкрен генә, йомшак кына үз җаегызга. Юк, андай әйбер, ай бөтенесендә ташлап, шулай гына яшәргә дигән әйберем юк. Әлегә андай булганы юк. Андай ишракларда без инде бергәләп утырып, менә бик авыр булган вакытларда, әйтәм бит шуңа да трек кирәк дип. Менә трек кирәк синең янда. Кайтып, уртага салып бер-берне сөйләшәсең. Ирең белән. Ул әйтә, яра, нәрсәгә аңа борчыласың, менә шулай. Менә шулай. Җиңел булып кала. Җиңел.
Қарайлы, шынып ташлай екен деген неге сен күнәсің енді. Менің эшләгәндә коллективтан да, менә безнең хакимиятта эшләгәндә, үзе безнең замнар дип әйтәбез, хакимият башлыгы урынбасары, без бик дус идек. Безнең ул дуслык хәзер дә дәвам итә. Алар төрле җирләрдә эшлиләр. Менә ул шундый дуслык калган инде, ничектер. Рәхәт дуслык. Аны эшләгәндә бер-беребезгә ярдәм итү. Бер-беребезне менә бер килеп чыкмаса, әйдә мин бушлайтып куям, мин бушлайтып куям. Эшләгәндә коллективта бик дус кешеләр бик күп була. Менә минем үземнең гел шулай инде. Җитәкчеләрдә бик эшчән. Беләсезме, нәрсәдән киләдер дип уйлыйм. Бу дуслык Кытайның бер акыл иясе Ганашның шундый бер сүзләре бар. Акыллы, зирәк кешеләр дуслыкны еллар буена саклый. Жүләрләр аны 3 көндә югалта дип. Чөнки шушы дуслыкны саклар өчен мөгаен үзеңнең акыллы булуың кирәктер, зирәк булу. Сез шундый кешеләр туры килгәнсез сез. Әгәр дә сезнең арагызда шундый акылсыз кешеләр булса, бит чөнки дуслык саклар өчен вакыт ишетмәскә дә кирәк, күп нәрсәгәдер. Шулай. Күрмәскә кирәк. Киресенчә кайчакта колак белән түгел, күңел белән ишетергә кирәк, күз белән түгел, күңел белән күрә белергә кирәк. Сез менә шушы дуслыгыгыз саклана икән, бу фақат сезнең зирәк кешеләр туры килгәнсез, менә бер түгәрәк кешене. Шуның белән бәйле. Шулайдыр инде. Аннан сүз артыннан кумау кирәк. Әгәр дә синең турда әйтәләр икән, бер нәрсә кереп, менә сезнең турда шундый сүз ишеттем ди берәү. Безнең булганы бар андай бер. Ярай бит булган бит инде димин. Мин балалар бакчасында эшләгәндә бу. Менә ул бит синең турда шулай әйтте, Кадри апа ди. Әйтсәм әйтәм, урын өстендә ятсам, мискин диләр дә битәрләре. Менә мин әле нәрсәдер эшлим. Мин нәрсәдер булдырам икән. Моңа сөйнергә кирәк, синең турда сөйләр икән. Хурлап сөйләр, мактап, аның өчен сөйнергә кирәк дип. Миндә шундый үземдә шундый әйбер бар инде, яши. Чынлап та бит ул синең турда сөйләр икән, юкка түгел. Шунсы сөйнеш, шушы вакытка хәтле мин үз юнәлешемә алып, үзем теләгәнчә эшемә алып бара алдым. Аның өчен минем белән эшләгән бөтен башлыкларга, бөтен җитәкчеләргә мин бик рәхмәтле. Бөтенесе дә рәхмәтле. Чөнки бит алар мөмкинлек тудырганнар, юк дип синең юлыңа кисеп, син хәзер эшләмисең дигән бер сүз дә юк. Син бит үз юнәлешеңдә Без мөмкинлекләр бар эшләр өчен әйе. Бөтен мөмкинлекләр бар эшләр өчен. Әлбәттә, сезнең әле алда башкарасы эшләр шактый күп, чөнки чыннан да югалып барган бер чорда сез менә шушы кире яңадан милли тәрбияне кайтару өстендә зур эшләр башкарасыз. Тагын бер менә ничек әйтим, үсеп килүче буынны чыннан да ул бит куркыныч, бер караганда менә шушы милли асылыңны югалту. Шушы бер тулы бер буын хатын-кызлар, хатын-кыздан тора бит күбәйбер. Гаиләнең яшәеше, балалык тәрбиясе хатын-кыздан тора, ир-ат баш булса да ул хатын-кыздан тора. Сездә юк. Хатын-кыздан тора. Сез шу юнәлештә шулкадәр зур эш башкарасыз. Афәрин менә баш иеп сезнең менә шу хезмәтегез алдында рәхмәт кенә әйтәсе кала. Уңышлар сезгә. Һәм менә шушы тапшыруыбызның ахырына якынлашканда хатын-кызларга һәм гомумән тамашачыларга нәрсә әйтер идегез сез? Мин иң беренче әйтер идем тынычлык. Менә бөтен дөньяда тынычлык булсын иде, сугышлар булмасын. Иң куркынычы шул. Аннан соң гаиләдә тыныч күңел белән яшәү мөмкинлеге булсын. Кеше тыныч күңел белән яши икән, аның яшәеше яхшы була. Кеше тыныч күңеле булмый икән, тыныч күңел үзенең күңелендә тынычлык булмый икән, яшәеш ул инде ширгә дә ябыша, тегесенә дә була, бусында да була. Аннан соң хатын-кызларга әйтер идем, ирләр ничек тә булса, ирләргә юл куеп, ирләр алдан барсын гаиләдә. Менә шушы мөмкинлекне тудырып, ирләр белән бер фикердәгәрәк килеп, бер фикергә килә белергә өйрәнеп, ул бер фикергә килеп яшәп булмый, өйрәнеп, матур итеп үзегезнең тормышыгызны алып барсагыз иде. Һәм инде гаиләле булу, парлы булу. Менә минем зур теләгем ул шул, гаиләле булу. Һәм барлык хатын-кызларга минем әйтәсем килә, бик зур рәхмәт. Менә күтәрелеп алар эшлиләр, күтәрелеп татар милләтнең татар анасы, татар кызы дип барса да менә шушы безнең җәмгыятьтә эш алып баралар. Мин аларга бик тә рәхмәтле. Шуңа күрә тигез булыгыз, балаларыгыз сәламәт булсын. Һәм инде теге үлем килгәндә дә шират нигезендә булсын. Балаларыгызны бергезгә дә үзегез исән вакытта югалтырга язмасын. Менә мин Алла сакласын. Әйе, шулай. Дөрес. Рәхмәт сезгә. Кадри ханым, зур рәхмәт. Бүген шушы тыгыз эш арасында безгә әңгәмәгә вакыт бүлгәнегез өчен зур рәхмәт. Икенчедән ярагызга да кагылганбыздыр, бүлешкәнегез өчен зур рәхмәт.
Гаиләгезгә Аллаһ Тәгалә сабырлык бирсен, сәламәт булыгыз һәм шушы зур, катлаулы, мактаулы хезмәтегездә уңышлар телибез. Нәтиҗәле булсын. Иң мөһиме, һәр башлангыч нәтиҗәле булсын. Рәхмәт сезгә, исән сау булыгыз. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, бүгенге кичне безнең белән булганыгыз өчен сезгә дә зур рәхмәт. Әгәр дә тапшыруыбыздан сез үзегезгә файдалы киңәшләр, мәгълүматлар ала алгансыз икән, без бик шат булырбыз. Очрашканга кадәр исән сау булыгыз.